Сәлем достар, эфирда яшьлек тавышы һәм аның алып баручысы мин Мөнир Рахмаев. Күргәнегезчә, мин бүген Бэтмен ролендә, юкка гына түгел. Күптән түгел генә балаларны яклау көне уздырылды. Әлеге уңайдан мин дә җырчылар белән балачак турында сөйләшергә булдым. Хәзер барсында сезгә сөйлим. Киттек. Дуслар, ни кызганыч, кагыйдәләребез шундый. Сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Клипны соңгы тапкыр карап узыйк. Шатланып яшим һәр килгән көнегә, дөньяларым димен түгәрәк. Сез туганнар, дуслар булганда, вакыт үтә сизелми тизрәк. Бер кайчанны да Гадәттәгечә сезгә миннән яңа җыр тыңлыйбыз, карыйбыз һәм тавышлар юлларга онытмыйбыз. Алло, Альбина, синме ней? Син Америкада түгелмесең? Яра, көтәбез. Альбина кайтам ди бит. Кайсы Альбина? Миннең әле кызы бар бит. Саңаны күптән кайткан юк бит инде, кайтыр юлда уныткандыр инде хәзер. Менә кайта, юлга чыккан 2 сәгатьтән кайтып җитәм ди. Ирешсен сәламнарым сиңа сөйгән ярыма, булмаганга янымда күңел сине сагына. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип кабатлый, күңелем язгатлы. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип кабатлый, күңелем язгатлы. Кояш чыкмый, таң атмый, күңел сине яратмый, күңелемне газаплый, сөю сүзең озаклый. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип кабатлый, күңелем язгатлы. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип кабатлый, күңелем язгатлы. Белдерүче хисләреңне очкын учак кабыза, алып китеп языма, төрер идем назыма. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип кабатлый, күңелем язгатлы. Дөньяда син булганга хыялларым канатлы, яратам дип
Рафаэль Якуповның башта дальнобойщик буласы килгән, аннан хирург булырга хыялланган. Ә инде җир түгәргенә йөри башлагач, Рафаэльнең тормышы бөтенләй башка юнәлештә китә. Балачак хыялым тормышка ашты дисәм дә була. Дальнобойщиклар кебек юлдан кайтып кергән дә юк, ди Рафаэль Якупов. Eyvallah, marğasındır indi kirip çeyişip ha. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar biri selesin karışın. Bir kızga aşık buldum bir. Bilmem indi көңілім тарта мен шуңа. Әллә Казаннара гына барып кайтыммысың? Ey oğlum, Kazan'a barı vermesen, avıldağına, kurşudağına da mine diyen kızlar var be. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Әмір бере алмыйм, бәгърем йөрәкәем тыңламый. Синең ниләр уйлаганны ул һичкә аңламый. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Аптырашта калдым инде ике ут арасында. Килмә йөрмә дигән сайын сөюм артагына. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Син мине аңламыйча үзләсең үзәгемне. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына йөрәгемдә. Килмә дисең, үземә дисең, кагылма йөрәгемә. Мин башканы сөям дисең, ул гына Oğlum, uyan, dünya bu. Динара Юсупова табиб булырга хыялланса, Руслан Тимирланов балачакта танцор диско киносындагы Джимми анча булырга теләгән. Хыялым тормышка ашты. Менә Джимми дип йөртүчеләр бар, ди ул. Алар өчен 1320 номерына 091 кодын юлла. Следующий. Собак-то. Нормально? Сидят. Ты победишь. He's summer six.
alma. Birinchi topqir ko'rib g'ashiq bo'ldim men senga, yuragim yonar. Xayoling sening kimda sening o'ylaring, ayt endi menga. Yo'qqa do'stim tirishma, o'ylarimda әлі сүйу muhabbat tugul. Tilagan oltin olma, agar bo'lsa qo'limda, balki ko'z ko'rar. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Olmayim kerakmi qizil olma, kerakmi iPhone'li oltin olma. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Olmayim kerakmi qizil olma, kerakmi iPhone'li oltin olma. Va'da beraman senga, olib bererga yulduz zangar ko'kardan. Agar tilaging bo'lsa, bo'lagitirman senga kumush yoqtoy. O'zdirma vaqtini, hozir endi mush so'zlarga bu damni shamim. Isbotla so'zlaringni, yuragim tilaklarin turmushga oshir. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Olmayim kerakmi qizil olma, kerakmi iPhone'li oltin olma. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Olmayim kerakmi qizil olma, kerakmi iPhone'li oltin olma. Olma, qizil olma. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Ayşanım Ayşin, nasıl budu minha? Yokum yoku tugel, kanatlar kunel. Şaşa tipe yürek, sine kutu. Olma baqshamda o'sgan olma, bo'lagida men senga qizil olma. Come on. Olmayim kerakmi qizil olma, Qizil olma. kerakmi iPhone'li oltin olma. Olma. Хоккей уйнарга ярата идем, дип сөйләде Ринат Бәдретдинов. Кечкенә вакытта хоккей уйнаганда егетнең башына шайба тия һәм башына зур шишка чыга. Бүрек сыймый башлагач, өйгә кайтып, әтинең бүреген киеп килгән идем, ди җырчы. Ай, Ринат, шын хоккеист икәнсең син. Сиңа кайттым тагын, бик сагынып бала чакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мичтә учакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем.
истек, шуңадыр да мұңлы жырлыбыз. Сағышларны бассын әлеміне, біздің шушы мұңлы жырыбыз. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Ауылдашлар хәл белешіп тұрып, ешрак қайтып туған яқларға. Ауылыбыз урамында қалған, сағындырған бала шақтарға. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Әй үрнегім минем, ғазиз туған ауылым үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Әй үрнегім минем, әй үрнегім. Сенен матур güzelрек жеріне, min bir toylarda da көрмедім. Гүлназ Закированың әнисе укытушы. Шуңа күрә җырчы да укытушы булырга теләгән. Әнисе белән эшкә баргач, Гүлназ арткы партларда утыра торган булган. Берсендә әнисе әйткән бар сүзне кабатлап, җырчы өлкән классларны рәхәтләндереп килдергән икән. Алмаштырмам иркәм берни белән, жылы карашыңның яктысы, тик син генә янган йөрәгемдә, сүнмәс кояш булып балкыйсың. Иркәм сине назлы карашыңнан, гөлләр чәчәк ата шикелле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Алыштыра алмас карашыңны, сандук ачылы алсу таңнарда, янган йөрәгемә дәва булмас. Шишмәләрдә бешкән суларда, иркәм синең назлы карашыңнан, гөлләр чәчәк ата шикелле. Әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләрен
yuksam Sağınam min şunu da yuksanam Bilsen ide bağrım senden başka Dünyanın bir yeme yuksaman Yirgemesinden nazlı qarashığına Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken alar mina Gül şeşeklerinden süykümlü Yirgemesinden nazlı qarashığına Güller şeşek ataşı güller Elle şuna miken alar mina Gül şeşeklerinden süykümlü Elle şuna miken alar mina Gül şeşeklerinden Firuz Bürküt özün bilgenden birli muzikant bulurga xıylangan. Bolakşakta tuzdan qaqqış tutup gitar dip oynap yürülerini xatirleymeli, di Firuz. Onun için 1320 numarına 095 kodun yolla dostlar. Asırlardan kile Күңелемдә минем рухи гөреш яши Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла Şokıra Balalarını süyüp Yenəşədə bulup Durmuş ağırlığın şişip yaşimin Azadlık süyüşen Hayal dingizinde Ürküt köbek buke Bışar ile min Saf bakıp minen Bağırım sırama Gingirikligimde Zini harbeyleme
Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркән, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Саф бәхет минен бәгерем сырама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күпләргә үрли. Чиратта Илнур Мусин. Балачактан ук магнитофоннан җырлар тыңларга ярата идем. Ләкин кассетлар сатуда сирәк очрый иде. Шуңа күрә үскәч кассетлар сатучы булып эшлисем килде, дип сөйләде җырчы. Илнур өчен 1320 номерда 090 кодын юллагыз. Başımdağı fəriştə Minə bir gündəşdə Zanya yürmədi Ütkərmə vaxtını boşqa Əyləndirmə qışqa Ömür qısqa bir Bulğan bar köşümnə jıyıb Yat buylarına dayıb Balğamı dılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam Qışlar birdə uçmaz idi Jirdə yürür idi Qurqsa biyekdən Bular birer ələ deyib Bir joy çıgar deyip Küp vakit ötken Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bir de yaşayım ümitte Olda vak yolu jitesizem Mine şanam bilem Sağışlar öte Eytme kulundan kilmez deyip Hayalım sünmez bir de yaşayım ümitte Olda vak yolu jitesizem Mine şanam bilem Sağışlar öte Türlü sınav birede Üzgelendim güydüm Mutlarga girdim Kullarını kısıp yuduruk Yaşayım meni yuka Dip sırav birdim Bulgan bar köşümne jıyıp Yat uylarına dayıp Balğamı dılam Matur bəxtli durmuşqa Tugel salqın qışqa Yazğa yol alam
öter Balda vak yolu jite sizem Min ışanam bilem Sağışılar öter Bulgan bar köşümde jıyıp Yaplılarına tayıp Balga mıtılam Matur bəxtli turmuşqa Tügül salqın qışqa Yazğa yol alam Matur bəxtli turmuşqa Tügül salqın qışqa Yazğa yol alam Dostlar, esingizga tushirəm. Yaratgan ijrochilaringiz uchun 1320 nomerna ham TMTV sayti orqa tovush bera olasiz. Hit paradda kim birinchi bo'lun sizgina hal etasiz. Sharottagi ijrochini tinglaymiz. 5-o'ringa loyiq ijrochimiz sizning ekranlarda. Canım, sınğı xatni yılı ernip yazam Seni şaşıp siyülerim Buldum iken minim xatam Min bir seni izlep siyem Bulsan da sen şitning bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Min bir seni izlep siyem Bulsan da sen şitning bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Yerleşengden bara almayım Sen meniki bulmaganға Rәхәтләнеп қыша almayım Unutılıp yaratsam da Min bir seni izlep siyem Bulsan da sen şitning bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Dilegende göre almayım Senin nazlı gözlerini Sensiz yaşav tügel Bilmeyim uzakka düzerminmi Min bir seni izlep siyem Bulsan da sen şitning bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Min bir seni izlep siyem Bulsan da sen şitning bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Sen bəxtli miňa qıyın Unutma sen meni bari Unutma sen meni bari
Алсу Мигулина балашактан ук музыка укытучысы булырга хыялланган. Һәм бүген ул Арча районы Көнәр авылы мәктәбендә музыка укытучысы булып эшли. Молодец, Алсу. Хыялларга тугры калырга кирәк. Көмеш медаль иясен каршы алыгыз. Жырларын мин сағындым, таңнар отқан шақта құшлар кебек, урамнарға шығып қағындым. Туған яғым сенің қадіріңні, шитке китке шоңладым. Туған туфрак синен бір қойшанда айрылмасын әдем боласы. Туған яғым синен қадіріңні, шитке китке шоңладым. Инсаф Гайнуллин хит паралыбызның алдынгы рәтләреннән төшмиде. Әлеге традицияны саклап калыйк, дуслар. Тугрылык җыры өчен 1320 номерына 092 кодын юллагыз. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә беренче урынга күтәрелгән җырчы. Карыйбыз. Dünya bizni yüdətə, birləşməskə öyrətə, naqıtırığa, kilgən davullarığa. Sığılmazqa sınavlarda, qayğılarda, sırxavlarda, Үзіңə hər vaqt tuğrı qalırğa.
туғрылық, ол сенің туғы yolың, достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминлігі, бақытлы болу мүмкінлігі, туғрылық, әдейін рахмәті, кішілердің зор hürmeti, бұл құдіреті Allah'ının, ризалығын алу onun. İki аққыш yüze күлді, ұшағынар алар бізге, туғыры ихлас, мәхәббәт ұшларда. Ана баласын ярата, қарашы білән жылыта, шәшәк-шәшәккә үрілгәндәй қырларда. Туғрылық, ол сенің туғы yolың, достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминлігі, бақытлы болу мүмкінлігі. Күңелің шиста болсын, иман нұры білән тулсын, йөрәгің көйләнсін яқшыға. Туғры бол өзіңә, вәғдә иткән сүзіңә, ғаиләңә, дусларыңа һәм Аллаға. Туғрылық, сенің туғы yolың, достарыңның нық қолы, ғаиләңнің иминлігі, бақытлы болу мүмкінлігі. Туғрылық, әдейін рахмәті, кішілердің зор hürmeti, бұл құдіреті Allah'ının, ризалығын алу оның. Туғрылық, ол сенің туғы yolың, туғрылық, ол сенің туғы yolың, ол сенің туғы yolың. Бүгінгі менә шулар. Барлық сабыйларны узган бәйрәм белән котлап, әти-әниләргә бала бәхете туярга язсын дигән теләктә мин, Мөнир Рахмаев Бэтмен, сезнең белән саубулашам. Пока. Олып барушыларның қызықлы образы үшін суперкостюм.ру кибетіне рәхмәтебезне білдірәбіз. Суперкостюм.руда карнавал костюмларының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр үшін телефон 226-40-90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.